Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Мәйдан каналында тәүге тапкыр алып баручы ролендә сезне мин, Азат Абитов, сәламлыйм. Эфирда лайклы хит тапшыруы һәм бүгенге чыгарылышта сезне июль айының яңа катнашучылары белән танышу, шәп яңалыклар, матур җырлар көтә. Ә яраткан җыргыз өчен Майдан ТВ сайтына кирип тавыш бирегез. Лайклар көн сайын кабул ителә. Рамиля һәм Рамил Хайретдиновларның җәе ничек кызу башланган булса, шул рухта дәвам итә. Сабан туйлары узса да, мәҗлесләр, авыл җыеннары булып тора, Аллаһка шөкер. Атна сайын диярлек Мәскәүгә йөрибез. Анда яшәүче татарлар бик яратты безне. Элекке көйләрне баянга кушылып җырлыйбыз, диде Рамил. Сер итеп кенә ул яңа җыр әзерләүләрен дә әйтте. Көтеп калабыз. Болында үсә торган люпин чәчәкләре белән фотога төштегезме әле? Лия Шамсина бер көн эчендә 3 болында булган. Шәмәхәт истәге люпиннар белән менә дигән фотосессия ясаган. Башта рәхәтләнеп фотога төштек, аннары ирем Артур мине свиданиягә чакырды, диде Лия Шамсина. Dünyada şemsin mi, şemsin mi, şemsin mi? Kavasın
Хит парадта кунакта татар эстрадасы җырчысы Нияз Хаматшин. Сәлам, Нияз, ничек хәлләр? Сәлам, Азат. Хәлләр ребят, матур гына килеп җиттек. Исәнмесез барыгызга да. Нияз, эстрадага нинди юллар белән килдең? Ни өчен җырчы һөнәрен сайладың? Эстрадага Азат юллар төрлечә булды. Апас ягыннан, Шалы ягыннан. Башкортстан якларыннан кузгалып киткән идек. Аннан Октаныш, аннан Шалы, менә Шалда Аллага шөкер, менә бүген Казанда. Инде аның бурмалы юллары да булды, тигезе дә булды, секелтәле юллары да. Аллага шөкер булгандыр. Асфальт булгандыр. Щебенка Булган максатларга ирешеп, матур гына җырларны җырлап яшәп ятабыз. Аллага шөкер. Бүгенге көндә Нияз кайда эшлисең? Ялгышмасам, ансамбльдә җырлыйсың. Бүгенге көндә мин Энергетик мәдәният сараенда, Яршалы шәһәрендә хезмәт күрсәтәм. Инде моңа кадәр 2009 елдан башлап 13 ел буе мин эшләгән идем Болгар бию ансамблендә җырчы булып. Субханалла. Эстрадада кемнәрдән үрнәк аласың? Бу исемнәр инде бу сорауга җаваплар яңгырыйдыр. Безнең танылган бөек җырчыларыбыз, минем өчен үрнәк Хайдар Бегишев, Илһам Шакиров, Бөекләр. бөек җырчылар. Җыр сайлаганда иң беренче чиратта нәрсәгә игътибар итәсең? Җыр сайлаганда сүзләре мәгънәле, матур булса, андый сүзләргә җырлы моңы да инде, көй дә ятышлы була. Туры киләләр име? Гаилә хәлең ничек? Гаилә хәле өйләнгән, 2 кызым бар, Аллага шөкер, 13 ел бергә матур итеп тормыш иптәшем белән яшәп ятабыз. Алла бирсә, әле тагы да киләчәктә дә озын матур гаилә тормышлары булсын. Амин, амин шулай булсын. Әңгәмәң өчен зур рәхмәт, Нияз. Җырга күчер алдыннан җыр тарихы турында да сөйләп китәләр. Бу җырны мин иҗат иттем үзем. Сүзләре дә, көе дә, Аллага шөкер, үземнеке. Инде халкыбыз бик ярата чәчәкләр турында җыр. Шуңа күрә бу җырның исеме дә Сирин чәчәге дип атала. Җырга күчәбез. Çiçekler arasından min seni izlep taptım. Bir kuruda aşık buldum, bir kuruda yarattım. Hoş hissi sirin şeşegin, min seni üzüp birdim de gözüne qarab yaratam seni dedim. Hoş hissi sirin şeşegin, min seni üzüp birdim de gözüne qarab yaratam seni dedim. İkimizning muhabbet yeter әле ömürge, yazmışның yolları boylap atlasak idi birge. Hoş hissi sirin şeşegin, min seni üzüp birdim de gözüne qarab yaratam seni dedim. Canım sen mina kirek, bulurman her şak direk. Bari senin için gene yana bit minim yürek. Bari senin için gene tibe bit minim yürek. Hoş hissi sirin şeşegin, min seni üzüp birdim de gözüne qarab yaratam seni dedim. Hoş hissi sirin şeşegin, min seni üzüp birdim de gözüne qarab yaratam seni dedim. Birdim de gözüne qarab
Анастасия Макарова гомумшәһәр чыгарылыш кичәсендә катнашкан. Репертуарындагы «Елмай», «Һаман да яратам», «Татарстан» җырларын башкардым. Хәзерге вакытта яңа җыр өстендә эшлим. Ул бик матур лирик композиция булачак. Рус телле аудитория өчен дә кавер җырлар әзерлибез, диде Анастасия. Азат Фазлыев туган ягы Әтнә районы Күшәр авылына кайтып килгән. Балаларны әти белән калдырдым да, урман басуларны карап кайттым. Улыгаябыз бугай, күңел шунда тарта. Балачакта урман буена ял итәргә, җиләк җыярга менә идек. Ә быел җиләк күп булса да, бик вак, диде Азат Фазлыев. Unutmasın dusqay, bu yazlarını yazlarından tapqan nasılarını. Benim bilen belki kavuşmazsın, tik baribir meni unutalmazsın. Yüreğinden alıp taşlasan da ikinci yarsiye başlasan da sağınmazsan irken sağınmazsın. Sen bir koyşan meni unutalmazsın. Yüreğinden alıp taşlasan da ikinci yarsiye başlasan da sağınmazsan irken sağınmazsın. Sen bir koyşan meni unutalmazsın.
Yüreğimde tamır şeydin indi Düşlerime girip güldün indi Minderlerini kapılap yılamazsın Tiksin duz kaynini unutalmazsın Yüreğinden alıp taşlasan da İkinci yarısıya başlasan da Sağınmazsan irken sağınmazsın Sindir kaşan mini unutalmazsın Kışlar sıyırşıklar kaytır Olmağaçlar al şeşekler atır Nazlarımdan kaçıp git almazsın Sin beni emini unutalmazsın Yüreğinden alıp taşlasan da İkinci yarısıya başlasan da Sağınmazsan irken sağınmazsın Sin bir kaşan mini unutalmazsın alıp taşlasan da ikinci yarısıya başlasan da Sağınmazsan irken sağınmazsın Sindir kaşan mini unutalmazsın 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 Лайклы хитта кунакта татар эстрадасының талантлы жырчысы, Татарстанның атказаңа артисты Диләрә Палатова. Сәлам, Диләрә. Сәлам, Азат. Мәйдан тамашачыларына син хәтфә һәм башка җырларың аша таныш. Шулай да үзең белән якыннанрак таныштырып кит әле. Мин үзем Казан кызы, Казанда туып үстем. Кичкенәдән җыр моңга гашыйк булып үстем инде мин җырларга, биергә яраттым. Бераз үскәчтен музыка көллиятына юл алдым. Ильяс Вакасович Алхадиев исемендәге музыка көллиятын бетердем. Анда инде мин сольный пение бүлегендә Россиянең атказанган артисткасы, Татарстанның халык артисткасы Харудинова Клара Акрамны классында белеп алдым инде. Фольклор классында менә минем устазым, безнең инде Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамбленең алыштыргысыз хормейстеры булып эшләгән күп еллар. Гараева Венера Хасановна классында белеп алдым. Венера Хасановна инде менә мине зур сәхнәгә, профессиональ сәхнәгә алып килгән кеше. Ул минем устазым буларак мин аңа бик зур рәхмәтлемен. Татарстан Республикасының дәүләт җыр һәм бию ансамбленә кайчан һәм ничек килдең? Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамбленә мин инде 2005 елда эшкә урнаштым. Анда инде әйтеп киткәнемчә мине Венера Хасановна Гараева алып килде. Шулай иттереп 2005 елда мин ансамбльгә эшкә урнаштым. Һәм инде ниһаять менә мин 17 ел хәзер ансамбльдә эшлим, солистка булып, хор төркемендә эшлим. Аллага шөкер, бик матур гына, тату гына эшләп ятабыз. Субханаллах. Яшь булуыңа карамастан, татар халык җырларына күбрәк тартыласың. Ни өчен? Ни өчен дип, минем уйламча ул күбрәк тәрбиядән килә торгандыр. Чөнки инде кичкенә вакыттан бирле мине әти-әнием, алар инде минем җырманга битараф кешеләр түгел. Әтием дә баянчы булгачтан, ул инде кичкенәдән миңа татар халык җырлары өйрәтте. Радиоларда менә безнең күренекле Әлфия Авзалова, Лена Бичәрин, Нәфисә Васылова кебек безнең легендар җырчыларны тыңлап үстем. Шуннан килә торгандыр инде. Бүгенге эстрадага нинди өметләр баглыйсың? Бүгенге эстрадага мин нинди өметләр баглыйм? Әйбәт өметләр баглыйм, чөнки хәзер менә әйтеп китәсем килә, безнең яшь талантлы җырчылар бик күбәйде. Аларның менә мин карап торам, виртуоз бырмалар белән җырлыйлар, мелизматиклар белән җырлыйлар. Төрлесе бар инде җырчыларның, җырлаучылар да бар, җырчылар да бар. Әмма җырчылар бүгенгесе көндә мин әйтеп китәсем килә, Аллага шөкер, безнең талантлы җырчыларыбыз эстраданы менә дөрес иттереп җырлый торган яшьләребез бик күп, Аллага шөкер. Аллага шөкер, Аллага шөкер. Шәхси тормышың турында сөйләп кит әле, Диләрә. Әмма шәхси тормышым, Азат, сер булып калсын әле. Шулаймыни? Әйе. Алайса матур җырыңны бүләк ит. Бик рәхәтләнеп. Азат менә минем бик яраткан җырым бар име? Ул Нәҗип абый Бәдретдинов җыры.
Yazdım selam deb atala. Biz аны o'zimizning ansamblda da jırlaymiz. Mana shuni jırlab ketgan bir kupletim. Тыңлап китик әле. İşik alıqayları alımağaç, kesip aladım alıma bulamağaç. Aladım dağın ayqanım, yazdım selam. Yürekkəyimə şıdı yalımağaç. Aladım dağın ayqanım, yazdım selam. Yürekkəyimə şıdı yalımağaç. Subhanallah, бик матур. Рахмет. Бик зур рәхмәт. Афәрин. Сине күрү безгә шат идек диләрә. Уңышлар телибез сиңа. Бик зур рәхмәт. Күңелеңдә авыр ташлар ятса, бөтерелсәң сары сагыштан. Ағымы суға қарап яша достым, ағымы су туқтамай ағыштан. Ауырлықтан жаның сызланса да, кішілерге қарап йылмай сен. Ғүмір ағышынан хиш тоқтама, көңіліңе сағыш толмасын. Таулар, ташлар туктаталмый аны, киртәләр юк ағын суларға. Алға қарап яши белгән кеше, һич туктамас авыр юллардан. Ауырлықтан жаның сызланса да, кішілерге қарап йылмай сен. Ғүмір ағышынан хиш тоқтама, көңіліңе сағыш толмасын. Туңдырмасын язмыш салқыннары, һәр вакытта ағып торыгыз. Күз яшьләрен йотып йыламыйча, язмышларга каршы барыгыз. Ауырлықтан жаның сызланса да, кішілерге қарап йылмай сен. Ғүмір ағышынан хиш тоқтама, көңіліңе сағыш толмасын. Тіш тырнағың бөлін күреш досқай, үрінік ал сен ағым сулардан. Сен бақытлы ғүмір кешірерсің, тәмін табып озған йыллардан. Тәмін табып озған йыллардан.
Ләйсән Ихсанова тормышында берсеннән-берсе матур, күңелле вакыйгалар булган. Беренчедән, Венера Ганиеваның Сандугач Соловей халыкара конкурсында катнашып, икенче урынны яулады. Икенчедән, Звездопад халыкара фестивалендә беренче урынга ия булдым. Гомумән, соңгы арада бик күп концертларда чыгыш ясадым. Казан Сабантуенда да җырладым, диде Ләйсән. Лайыклы хитнең тагын бер кунагы яшь өметле җырчы Айрат Ганиев. Айрат, сәлам. Ничек хәлләрең? Исәнмесез, рәхмәт чакыруыгыз өчен. Хәлләрем яхшы. Аллага шөкер. Айрат, син кайсы як егете һәм кайда белем алдың? Мин Казанда туып үстем, монда да эшлим. Казан дәүләт консерваториясын тәмамладым. Җыр буенча остазларың кем? Минем укытучыларым, остазларымның берсе Церковникова Людмила Романовна, бу минем вокал укытучым, Загидуллина Лия Михайловна, безнең сценический речь предмет укытучы, Запарова Альфия Ибрагимовна, безнең художественный руководитель, һәм Фаткуллин Рустам Муланурович, безнең режиссерыбыз. Субханалла. Айрат, репертуарыңда ничә җыр бар, ничә клип һәм алар нинди темага багышланган? Минем репертуарымда күп төрле җырлар бар.
бәлки мин татар классик композиторларның әсәрләрен башкарырга яратам. Олар арасында шундый бөек, шундый танылган композиторлар Сәлих Сәйдәшев, Нәҗип Җиганов, Рөстәм Яхин һәм башкалар. Бәлки берәр әсәрнең өлешен башкарып китерсең? Әлбәттә. Минем иң яраткан берсе роман «Син кайда идең?» Син кайда идең, кайларда йөрдең, ничек мин сине күрмәдем икән. Син торган йортна, синең урамна, ничек кенә мин белмәдем икән. Субханалла, җырлый башладым. Бәлки үзеңнең җырларың турында сөйләп китерсең? Әйе, хәзер мин инде үземнең авторский творчество белән шөгыльләнә башладым. Һәм бүгенге вакытка инде авторский материал ясыйм. И тиздән тамашачыга тәкъдим итәм. Уңышлар ул юлларда. Менә кайсы шәһәрләрдә чыгышлар ясарга туры килде? Мин төрле шәһәрләрдә, төрле илләрдә чыгыш ясадым. Бәлки Татарстанда инде күбрәк чыгышлар ясыйм. Булган шәһәрләрдә Мәскәү, Санкт-Петербург, Чебоксары, Йошкар-Ола, Самара, Кыргызстанда да булганым бар. Анда шәһәр Ош, без анда Сабантуйда катнаштык. Айрат Ганиевның иң якты хыялы. Минем иң якты хыялым һәр кешенең күңелендә калырлык җыр иҗат итәсем килә. Субханалла, хыялларың шыңга ашсын, Айрат. Сиңа уңышлар телибез һәм саулашабыз. Зур рәхмәт. Сиңа булган хисләремне күзләремнән аңларсың. Мәхәббәтнең ялкынында минем белән янарсың. Янәшәмдә син булганда мин җирдә иң көчлесе. Биекләрдә канатларсыз очарга да сәләтле. Назга тулган карашларым ямьсти яшәвемә. Бәхет әләшүчән булып зинһар син яшәгенә. Назга тулган карашларым ямьсти яшәвемә. Бәхет әләшүчән булып зинһар син яшәгенә. Кирәк дисәң әзермен мин күчерергә тауларны. Яратуым кычкырырга яңгыратып җиһанны. Ярсып типкән йөрәгемә юк берәр синнән башка. Ташламам да алыштырмам сине бер кайчан ятка. Назга тулган карашлары ямьсти яшәвемә. Бәхет әләшүчән булып зинһар син яшәгенә. Назга тулган карашлары ямьсти яшәвемә. Бәхет әләшүчән булып зинһар син яшәгенә. Сиңа булган хисләремне күзләремнән аңларсың. Мәхәббәтнең ялкынында минем белән янарсың. Янәшәмдә син булганда мин җирдә иң көчлесе. Биекләрдә канатларсыз очарга да сәләтле. Фәнзирә Хаюмова тумышы белән Пермь төбәгенең Барсай авылыннан. 3 кыз әнисе Фәнзирә ханым үзе дә җырлар иҗат итә. Әле яздырылмаган өр-яңа җырлар бар, тиздән алар да дөнья күрер ди ул.
Хит-парадта катнашучы Бисмиллахтан башла көнеңне җырын Ирек Габдрахманов иҗат иткән. Рәхим итеп тыңлагыз. Ömürler bitti uzaşu Ağın sularday tez ağa Ökenemişe ötkenlerge Qarap yeşikti alığa Yılmay qarap var jihanığa Yaratsınlar eli üzerine Rabbim sana yerden birer Bismillah'tan başla gününe Yılmay qarap var jihanığa Yaratsınlar eli üzerine Rabbim sana yerden birer Bismillah'tan başla gününe Kızğanım ağız жылы sizlerini Yakınlarga tuğanlarga Мен savabını bir Rabbim İzgilik kılganlarga Yılmay qarap var jihanıga Yaratsınlar eli üzerine Rabbim sana yerden birer Bismillah'tan başla kenene Yılmay qarap var jihanıga Yaratsınlar eli üzerine Rabbim sana yerden birer Bismillah'tan başla kenene Yaşnap kalıp yaşap kalıp Tek kunap biz bu dünyada Mayak bulup yaşaygalı Nurlar şeşip dünyaga Yılmay qarap var jihanıga Yaratsınlar eli üzerine Rabbim sana yerden birer Bismillah'tan başla kenene Yılmay qarap var jihanıga Yaratsınlar eli üzerine Rabbim sana yerden birer Bismillah'tan başla kenene Rabbim sana yerden birer Bismillah'tan başla kenene Ринас Шихапов шушы көннәрдә булачак зур сөенече белән уртаклашты. Татарстан Республикасының Министрлар Кабинеты Ринас Шихаповны ватан алдында казанышлары өчен ордены медале белән бүләкләргә җыена. Мондый дәрәҗәле бүләккә ия булуыма шатланып туя алмыйм. Республика җитәкчелегенә зур рәхмәтләремне белдерәм, диде Ринас. Без дә синең өчен бик шатбыз, игелеген күрергә язсын. Ишеттегезме? Авылга фельдшер киләде бит. Әйләнешә килеп киттеләр. Киләләр дә китәләр. Киләләр дә китәләр. Туктале. Манысы укыгандай, яшь өйрәнмәгәндәй. Шәһәр кешесе нишләп торсын монда? Китәр. Тормый, безнең авылга китәләр. Шамыр чәчәк атканда, язгы матур чакларда, йөрәкләргә дәрт өстәлер, сызылып таңнар атканда. Шамыр чәчәк атканда, хисләр тулып ташканда, ике йөрәк бердәй тибәр, парылап вальс басканда. Сайрар кышлар кайтканда, сөйгән ярын тапканда, иң күңелле антылмас шак шымыр чәчәк
чәчәк атканда, сайрар кышлар кайтканда, сөйгән ярын тапканда, иң күңелле ынтылмас чак шымыр чәчәк атканда, шымыр чәчәк атканда. Кальян гармун тартканда, яшьлек дәрте ташканда, бәхетле парлар кушыла, шымыр чәчәк атканда, шымыр чәчәк атканда, хисләр тулып ташканда, ике йөрәк бердәй тибәр, парлап вальс басканда, сайрар кышлар кайтканда, сөйгән ярын тапканда, иң күңелле ынтылмас чак шымыр чәчәк атканда, сайрар кышлар кайтканда, сөйгән ярын тапканда, иң күңелле ынтылмас чак шымыр чәчәк атканда, шымыр чәчәк атканда. Кышлар кайтканда, сөйгән ярын тапканда, иң күңелле ынтылмас чак шымыр чәчәк атканда, сайрар кышлар кайтканда, сөйгән ярын тапканда, иң күңелле ынтылмас чак шымыр чәчәк атканда, шымыр чәчәк атканда. Лайыклы хит бүгінге тамам, дуслар. Тапшыруыбыз күңелегезгә хуш килгәндер дигән өметтә, мин Азат Абитов сезнең белән киләсе очрашуларга кадәр сау булашам. Җәйләрегез матур, күңелле үтсен, һәр көнегез кояшлы булсын.